Район башлыгы Разиф Кәримов Аксар авылыннан мобилизациягә алынган егетләрнең әниләрен аналар көне белән котлады. Очрашу Гүзәлия һәм Рәхиф Хәбибуллиннар йортында узды. Район башлыгы рәхмәт сүзләре әйтеп, хәрбиләрнең аналарына чәчәк бәйләмнәре тапшырды. Бу атнада гына Казанда да булдык, без анда атна сайын булабыз. Бу атнада тагы барып кайттык менә. Командирлары белән күрештем. Танковый училищеның да җитәкчесе белән, командир полкалар белән дә, эксподада, ниде дә, значит, танковый полигонда да очраштым. Шуңа күрә зәй җегетләре, нормаль шәп җегетләр диде командирлар. Шуңа күрә инде ул киләчәктә чыннан да исән-имин әйләнеп кайтсыннар. Мобилизацияләнгән Аксар егетләренең әниләрен җирлек башлыгы Юрий Гыйльманов та шәхсән тәбрикләде. Сезгә инде исәнлек-саулык, тазалык, байлык, кайгы-хәсрәтләр булмасын. Тизрәк сугышлар бетеп, Алла берсә, безнең барыбызның егетләребез исән-сау барып кайтсыннар. Данил Казанда әзерлек узып, хәзерге вакытта махсус хәрби операциядә катнаша. Аның сыйныфташы Раил дә алгы сызыкта. Мобилизацияләнгән тагын бер Аксар егете Эдуард бүгенге көндә Казан танк училищесы полигонында хәрби әзерләнүдә. Вам от меня личные цветы. Бәйрәм көне алдыннан район башлыгы хәрби операциядә һәлак булган якташыбыз Дмитрий Милочкинның әнисе Людмила Михайловна белән дә очрашты. Россия президентының Дмитрий Милочкинны батырлык ордены белән бүләкләү турындагы указга кул куюын хәбәр итте. На этой неделе, понедельник, вторник, командир полка, где он служил, нам прислал сообщение о том, что орден получен, и он отправит, значит, сюда в военкомат, не в администрацию, куда придет, мы вам эти бумаги тоже направляли. Район җитәкчелеге, җирле депутатлар Зәйдән мобилизацияләнгән барлык ир-егетләрнең әниләре белән очрашып, бәйрәм белән котладылар. Аларның булган сораулары хакимият тарафыннан аерым игътибарга алынды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.